Сәлем, мин Алиня апа. Бу минем дусларым. Сәлем, мин Зәйдә. Сәлем, мин Оскар. Бүген без сезнең белән кызыклы ысул ярдәмендә күбәләк ясыйбыз. Ә мин күбәләк турында шигырь беләм. Бик әйбәт, сөйләп күрсәт әле. Габдулла Тукай «Бала белән күбәләк» шигыреннән өзек. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, армыйсың син ничек? Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче тезеп, таба аламсың ризык. Афәрин! Битне урталай бүләбез. Аннан аны ачабыз. Битнең уртасыннан 2 канат ясыйбыз. 1, 2. To'xta. Ашыкма. Һәм ашып қой. Дүрт төрле төс белән таплар ясыйбыз. Буяуны күбрәк алыгыз. Битне кабат 2-гә бүләбез һәм кул белән бастырабыз. Рәсемебезне яңадан ачабыз. Аннан соң күбәләкнең башын, мыегын һәм гәүдәсен ясап бетерәбез. Тагын, курыкма. Күп иттереп ясагыз, курыкмагыз. Бик матур, әйдә икенче төсне ал. Бик яхшы, өченче төс ал. Сөйләп курыкма, күбрәк ал. Молодец. Калдыр кисточканы. Бик матур. Карагыз, нинди төрле күбәләкләр безнең булып чыкты.